Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Хәерле көн, Гөлназ. Хәерле иртә, хәерле көн. Ошым һәм элеккеге мөнәсәбәтләрем хакында сөйләшеп әле. Очрашып йөргән егетләрем күп булдымы? Ничә яшьтә егетләр белән йөри башладым? Яраткан кешем кем иде? Егетләр белән мин гомеремдә 19 яшьмә хәтле 2 егет белән генә йөрдем. Миңа 15 яшь иде. Ул миннән олырак иде инде, 9 яшькә олырак иде. Менә шулай 15 яшьтә йөри башладым һәм инде әлеге көнгә ул егет белән без аралашабыз, әмма дә ләкин барыбер җырлар турында, ниндидер булса съемкалар турында гына, аранжировкалар турында сөйләшергә мөмкин. Былай охшатып йөргән егетем бар дип әйтеп була, юк дип әйтеп була. Димәк, синең беренче мөнәсәбәтләрең 15 яшьтә булды. Әйе. Менә җыр хакында аралашабыз дибез. Ул сәнгать кешесе идеме? Ничек таныштыгыз? Сәнгать кешесе иде. Ул теге ничек кенә кызык булмасын, сәер булмасын, минем әти-әнием белән бер курста укыды. Һәм дә инде алар диплом алган чакта без аның белән якыннан таныштык. Әмма дә ләкин ул безнең минем әтиләр белән, әнием белән гастрольләргә йөрде, анда мин дә чакала бирдем. Һәм дә инде шунда әйбәт танышып, мен анда кичкенә бер 12 яшьләр булгандыр, 11-12 яшьләр. Инде алар уже диплом алган вакытта мен уже үскән идем, 15 яшь. Һәм инде анда ныклап танышып, ныклап аралаша башладык. Димәк, әлегә кадәр синең шул бер генә мөнәсәбәтләрең булды. Төптән уйлап карасаң, Җитди мөнәсәбәтләр. Аңлашылды. Үзеңнең менә чын күңелдән яратканың, гашык булганың бармы? Менә бер тапкыр булды, Кемгә сер булмаса? Шул менә сәнгать кешесенә. Чөнки ул минем беренче мәхәббәт булды. Беренче мәхәббәт бит инде үзегез белүегезчә гомерлеккә диләр. Әмма дә ләкин әле аны яраткан кебек бүтән берсен дә яратмыйм. Әмма дә ләкин ошатып йөргән егетләр бар. Менә Гөлназ, сине Асаева скандалистка, гауга чыгара торган артист дип беләләр. Күпләр менә җырларым аша түгел, гауга чыгарып, сине пиар аша танылды дип уйлыйлар. Син моңа ничек карыйсың? Үпкәләмисеңме? Ничек бар теге факт, есть факт диләр бит инде. Башкортстанда мине гомумән пиар аша белмәделәр. Гомумән бәләкәйдән әниләр белән, әтием белән йөрдем. Гастрольләрдә, концертларда, анда мине барыбер теге пиар аша түгел инде. Әмма дә ләкин Татарстанда шулай килеп чыкты, ул нишләптер. Татарстан СМИлары бик яхшы эшлиләр. Безнең Башкортстанда бик алай теге язып бармыйлар диясем килә. Шуңа Татарстан СМИлары электр балалар да бер ситуацияны миннән сорашалар, нинди хәлләр, тәнсемәсен мин биш сөйләп бирәм. Һәм шуны тиз генә язалар. Һәм дә халык укый, һәм шунда танылу әзрәк алдым дисәм дә була. Мин бер алама як күрмим, начар як сезнеңчә начар як күрмим. Әллә нәрсәләр эшләп йөрмим. Нәрсә генә язмасалар, аларның теге 70% бик дөрес тә түгел бит инде. Шуңа күрә уңай карыйм. Син моңа димәк үпкәләмисең? Юк. Уңай карыйсың. Әлбәттә. Әлеге заманда ничек танылырга? Шул пиар кирәк инде, әлбәттә. Аңлашылды. Гөлназ, менә син үзеңдә шибәр, күзләрең менә уйнап тора һәр вакытта да. Болай үзең менә егетләр белән аралашасыңмы? Барып танышканың бармы егетләр белән? Бер кайчан да танышканым юк. Мин теге әзрәк җилбәзәк, шундыйрак кыз дип уйлыйлар. Образ шундый. Күптән түгел генә менә гастрольләр берип кайттык. Минем әзрәк теге бандитка булуыма инандылар. Кайсы бер егетләрендә теге алар белән заигрывать итеп йөргәч, мондай гына кыз дип уйладылар инде җилбәзәк. Әмма дә ләкин 2 егетне уже урынына утырттым гастрольдә. Аңлашылды. Һәм инде турыдан-туры сорыйсы килә синнән. Элвин Грей белән йөрисезме, юкмы? Элвин Грей белән без дуслар. Кечкенәдән түгел инде.
Ул миңа 12 яшьләрдә дуэт яздырырга тәкъдим иткән, һәм инде ничектер барып чыкмадым, Ходай язмагандыр инде, дуэт яздырып булмады, һәм шуннан башлап без аралашабыз. Бәлки йөреп тә алганбыздыр. Теге дым обязательно не бывает диләр, бәлки теге ниндидер булса да урысча әйткәндә искра булып алгандыр, әмма дә ләкин Радикны мин аны кеше буларак, җырчы буларак, тырыш егет буларак бик хөрмәт итәм, әмма дә ләкин мин аны үземнең булачак ирем, булачак балаларымның әтисе итеп күрмим. Кем белә, бәлки теге икенче төрле уйлар менә, әмма дә ләкин бүгенге көндә әле андый теге серьезный мөнәсәбәтләр юк. Менә син Элвин Грейны синең гаиләң кабул итеп бетерми дип әйткәнен истә, бәлки моңа шул сәбәпчедер. Юк, әти менә барсы да яхшы, теге минем карт әтиләрем бит инде алар Радикның стилен аңлап бетермиләр. Аларга барыбер теге мәсәлән, әйтик, Ришат Тухватуллин кебек җырчылар ошый. Тыйнак, акыллы, шундый җырлар белән генә. Радик бөтенләй икенче төрле бит инде. Яшьләргә. Шуның өчен минем бабаем инде бигрәк тә инде йыртыгыштаннар киеп чыга сәхнәгә. Ничек алай була инде, синең концертыңа да йыртыгыштан белән килде, кияүгә чыксы миңа дип әйтте, алай булмый бит инде. Хәзер инде барсы да нормально, картатайга бөтен нәрсәне аңлатып бирдем. Но картатайым бик теге кайгырган иде инде. Радик кирәкми, тегеле булай дип. Үз Радик сиңа нинди мөнәсәбәттә? Бәлкем аның синең аңлашылды ярый дуслар гына булып каласы килә дисең, аның бәлкем очрашасы киләдер, андый сиңа каршы җавап әйткәне юкмы? Радикның беләсме, вот кыз кеше өчен барыбер егет белән булганда, егеттә теге иң беренче кыз булырга тели бит инде, теге на первом месте, чтоб девушка была. Монда барыбер Радикның күбесенчә эшкә кирип киткән ул. Аның башында әле бөтенләй икенче төрле уйлар, өйләнергә теге бик теләгем бар дип язган була инде, ул теләге юк аның, дөресен әйткәндә. Шуңа барыбер ничек дип әйтим, Радикны мына не хочу обидеть, төплерәк егет кирәк инде миңа, әйме. Радикны төпсез дип әйтмим, просто әле ул теге шундый мөнәсәбәтләргә әзер түгел дип әйтим. Аңлашылды. Менә Элвин Грей турында сөйләшкәч, инде кызыксындыра безне менә шундый сорау. Казанга гастрольләргә килгәч, кайда тукталасың? Алайса сине Элвин Грейда кала дип әйтүчеләр дә бар. Казанда килгәч, мин әтиемдә калам. Чөнки Казанда әтием яши, ике туганым бар минем, Аллаһка шөкер, әтинең хатыны белән бик яхшы мөнәсәбәттәбез. Шуңа әтиләрем инде ни булмаган, өйдә булмаганда, шундый вакытта була, Казанга килгәндә әтиләр өйдә булмаган вакытта квартира снимайтым. Булай синең Радикның квартирында булганың юк. Булганым бар. Бер-ике тапкыр булганым бардыр инде. Ничек анда атмосфера менә безгә шунысы кызык. Ул егетләр белән анда яшимы? Әйе, бөтен группасы белән яшиләр, анда шундый атмосфера, барсы да музыкага гына, музыка белән генә шөгыльләнә. Апасы бит инде Регина, алар бик карыйлар, ашарга пешерәләр, Регина инде ашарга пешерә. Анда инде бик матур, якты, душевный атмосфера анда. Миңа бик ошады. Аңлашылды. Менә шулай да әйтәсе килә, менә ишетеп алдык. Радикта калыр идем, аның ваннасында ишек юк, һәм анда калырга уңайсыз булды. Юк, дөрес түгел. Грейның димәк ваннасының ишеге бар? Бардыр инде, белмим, ваннасына кергән юк. Юк, синең аның әйттең, әле генә фатирында булганың бар дип. Ваннасына кергәнем юк, фатир, аның ваннасы күп ул. Мунчасы да бар даже. Шунда ул Казанда. Әйе. Шулай да генә дөресен әйткәндә, ничек кергәнем бар бит инде. Өенә кергәнем бар. Ваннасында ишек бар да нормально. Ничек алайса
сөйләшүдә аңа кайтмыйм, чөнки анда юынырга уңайсыз дип әйттем. Чөнки анда егетләр бит күп. Егетләр алдында мин гомумән егетләр алдында йокларга яратмыйм. Егетләр белән кунырга яратмыйм. Чөнки барыбер уңайсыз бит инде кыз бала. Беренчедән мин мусульман кыз баласы. Шуңа мусульман булгач, мен егетләр белән бер фатирда кунырга минем шундый воспитание, егетләр белән бер бүлмәдә гомумән кунырга ярамый дигән. Чөнки кияүгә чыкмаган кыз бала алай булырга тиеш түгел. Шулай да анысының ишеге булмаганда сине барыбер уңайсызландырганда. Бар аның ишеге ваннасында. Әндишә балайса барыбер ниттен, әйттен, ишек юк дип. Ишек юк дип әйтмәдем дә мин. Юк, ишек юк дип әйтмәдем. Ябылмый дип әйткәнмендер, может. Ябылмый. Ишеге бар. Шуңа күрә сине тапмады. Аның өчен түгел. Әйлә. Аның өчен түгел, аның өчен түгел. Ярый, аңлашылды. Ришат Тахватуллин белән мөнәсәбәтләрең нинди? Аның белән аралашасыңмы? Ришат белән аралашабыз. Теге дусларча, якташ бит инде. Шулай. Очрашып йөрүгә килгәндә ничек? Ну, менә беренче мәхәббәтем шул инде. Димәк, 15 яшьтә син Ришат белән йөрдең. Хәзер бүгенге көндә син аны оныттыңмы? Ничек? Инде уже теге күргәч тә әллә нинди андый теге бернинди хистә уянмый, чөнки мин үсәм, теге развиваться итәм, үсәм бит инде. Ришат шулай ук. Сүзләре дә шундый ук, уйлары да шундый ук, направлениесе да бит инде бернәрсә үзгәрми. Мин инде барыбер ничектер булса развитие телим. Ришат уже төпләнгән, бер направление алды, төпләнгән, бөтен нәрсәсе урында һәм шуның белән генә ул бара. Миңа теге развиваться итеп ниндидер яңалык ачасы килә, менә монда барасы килә, тегендә барасы килә, мондый стильдә эшләп карыйсы килә, тегендә стильдә эшләп карыйсы килә. Ришатның барыбер менә бер стиле, шул стиль белән генә бара. Һәм дөресен әйткәндә, аның белән как бы тоже не обидеть. Аның белән инде кызык түгел. Шулай. Кызык булсын өчен нәрсә кирәк? Нинди понятиедә әйтәсең кызык түгел? Ну, ниндидер булса, әйтәм бит, яңалык, бер кая икенче стильләрдә эшләргә итеп үземчә бит инде теге даже мышлениесе да шулай ук торып калды аның. Менә ничек 15 яшьтә минем булды, ә миңа 15 яшьтә бик кызык, чөнки ул олы яшьтәге. Абый бит инде мен аны Ришат абый дип йөрдем. Олы яшьтәге аның бөтен нәрсәсе олыларча. Мин алардан бик күп нәрсәгә өйрәндем. Ул мине бик күп нәрсәгә өйрәтте, тырыш булырга өйрәтте, максатка ирешергә ничек итеп өйрәтте, ничек җырларга да даже өйрәтте. Һәм дә инде бер җыр язып бирде, тапсын мине дигән җыр. Аны Ришатныкы. Һәм дә мин аңа бик тә рәхмәтлемен дип әйтәсе килә. Чөнки шундый становление вакыты 15 яшь, переходной возраст, ул мине дөрес юлга итәргә тырышты һәм дә инде аңа рәхмәтемне әйтәсе килә. Юк, чөнки аның үзенең тормышы, минем хәзер үземнең тормышым, аңа мин бары тик бәхет кенә телим. Димәк, сез дуслар буласыз. Әйе. Аңлашылды, әмма шундый сүзләр ишеттек, ул сине чабырга куша икән, сиңа. Әйе, ул барлык дусларын йөгерергә куша бит инде, теге спорт дип. Миңа да бик күп йөгер инде, йөгерергә кирәк, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Син артист, син сахнада матур булырга тиешсең, синең бөтен гәүдәң, формаларың матур булырга тиеш, шуңа спорт белән шөгыльлән дип гел мине теге әйтеп тора инде. Йөгерергә. Үпкәләмим, чөнки ул миңа бер кашанда син мондыйсың, син идеальный, син матур димәде, ул мине гел үзгәрергә төртеп торды, үзгәр, әйбәтлән дип. Һәм дә инде менә әйтәм бит, гел тәнкыйть булды аның аягыннан. Нинди кимчелекләрне таба иде тагын фигурадан кала? Ну, фигурадан кала түгел, безнең йөгерергә бит ул теге фигура өчен генә түгел, гомумән сәламәтлек өчен. Җырчыларга дыханиең мөһиме бит инде. Ул дыханиягә дә әйбәт бит инде йөгерү. Шуңа дыхание бетеп алса да, менә йөгерергә кирәк дип мин аңа әйтәдер, менә дыхание юк, Ришат, менә эшләргә икән тегесем, йөгерергә кирәк диядер ул. Һәм дә инде гел мине дөрес юлга гына направлять итеп барды ул.
Тагын нинди кимчиликлерин табайбы нерселер әйтәйди ул сиңа. Әллә тагын кимге килгәндә бәлки әйтәдер. Ол гөлгенә озын күлмәкләргә дә киме әзрәк разнообразие кертте, бәлки шунда әйтте, җырларга карата да, аранжировкаларга килгәндә тоже бик гомумән бик күп тәнкыйть белә, әмма дә ләкин ул тәнкыйть теге әйбәт тәнкыйть. Кайдар итеп бара торган. Гөлназ, бер чыгышын күпме тора? Бүгенге көндә килсәк, чыгыш ясаганда. Бөтен җирдә төрлечә. Татарстанда бер төрле хак, Башкортстанда инде бөтенләй икенче төрле хак. Чөнки Татарстанда мине бик алай белеп бетермиләр. Ә Башкортстанда мин бәләкидән, шуңа Татарстанда, Башкортстанда мин барыбер популярлырак дип әйтәсем килә. Шуңа ике төрле хаклар. Ә менә уртача бәян әйтсәң, Татарстанда күпмегә чыгыш ясыйсың син? Уртача әйтергәме обязательно? Ну, 25 уртача. Анда инде тагы да күбрәк, 2 мәртәбә күбрәк. Анлашылды. Менә бизәнергә, тышкы кыяфәткә ай сайын күпме акча тотасың? Мин әле яшьмен. Процедуралар ясыйсың гомумән. Ай сайын мин косметологка йөрим дип әйтмәсәм, әзрәк теге неровностьлар килеп чыкса барам. И то мин әллә нәрсәләр эшләтмим. Чистка гына эшләтәм дә, маскалар эшләтәм дә, шуны бит. Чөнки мин әле яшьмен. 19-20 яшьтән үк әллә нәрсәләр эшләтә башласам, аннан дальше нәрсә була. Шуңа мин бик куркам ул әйберләрне эшләтергә. Ә булай исәпләгәнең бармы? Ай сайын күпме китәсен акча? Бизәнү әйбере. Тоже төрлечә. Кашандыр таналканы 200 тәңкәгә аласың, кашандыр 3000гә аласың, төрлечә була. Ну, булай айна мин нык кысып тотам акчаны, чөнки мин акчаны ничек эшләгәнен беләм. Минем бөтен әйбер распределяция ителеп куйган акчаны. Менә монсы моңа кирәк, монсы тегенергә кирәк, монсы клип төшерергә, монсы җыр эшләтергә, монсы ротациягә. Шуңа мин үземә ул хәтле артык рушетканы балавыт итмим. Кирәк әйберне генә алырга тырышам. Аңлашылды. Ә менә ни өчен гел сугышасың? Бу синең кызыкмыгыңмы, әллә инде имиджма, пиар өчен шулай эшлисеңме? Пиар өчен юк, пиар өчен сугышып йөрмим инде, ансы теге ни сәер булыр иде. Чөнки, беләсезме, мин кызлар белән сугышмыйм, егетләр белән генә сугышам. Былай гына сугышмыйм. Кемдер анда теге дөресен генә әйткәндә, менә әле генә гастрольләрдә булды. Сугып алырга мөмкин, теге күткә сугып алды берсәйме? Мин инде күткә суккач инде анда. Үзең беләсең, типкәләп ыргыттым бөтенләй. Кемдер инде теге артык ни булса, ни менә автобуста берәү барды. Почему ты так много разговариваешь? А минем теге тавышым нык теге громкий. Еще бит инде баста сөйләшәм. Дип сөйләшәм, да мин күсе килгәндер инде, видимо, шуннан бу әйтә, что так ты разговариваешь, курятник устраиваешь, тегеләй булай дип. Әйтәм, наушнигына килә утыр. Бу сүзе шамады, шулай слово за слово китте дә инде алдым, мендәр белән берни кибәрдем башына. Менә шулай. Ну, белмим, сугышырга, мин бәләкидән сугышырга яраттым, сугышып үстем, малайлар белән гел үстем. Бәлки шулда әзрәк үзенең бирәдер. Менә Искәндәр Шакиров белән конфликтка кире кайтсак, сабый йөзле әби җырларын җырлый дип әйтте ул сиңа. Каян килеп чыкты бу конфликт? Буларак сөйлә. Без филармониядә Илназ Гариповның концертында идек анда. Бу килде дә менә җырын тыңлап кара әле. Менә матур җыр. Әйтәм, ужас Искәндәр, мин бу җырны тыңлыйсы да килми. Бу җыр да түгел, җыр дип әйтәсе дә килми. Ну, ул миннән сорады, мин аңа әйттем. Ничек бар, үз фикеремне әйттем. Мин аны бер кайда чыгармадым, Инстаграмга чыгармадым, анда теге социаль челтәрләргә чыгармадым, үзенә әйттем. Ул аңа ошамады. Мин әйтәм, бу чүп, бу шырпатреп, сез өстегезгә кигән әйберегезне карагыз, мин булай сарайга да чыкмыйм. Абзарга да, маллар карага да алай чыкмыйм димен. Ну, чыннан да шундай непонятный элдәнестеләр киеп чыгалар, анда биш теге ни форма сыйганың, җырларының теге төпле ниндидер ниләре юк, мин теге оңнамыйм андый юнәлешне бар, бөтенләй оңнамыйм. Шуңа мин әйттем, үзебезнең милли сәнгатебезне, культурабызны онытырга тиеш түгелбез. Ниясәң сез гел Западка равняться итәсез? Үзебезнең, неужели үзебезнең җырларыбыз юк дип? Мин шушыны гына аңлап бетермим. Шуңа инде бу миңа әйтте, син ди
Кортларының гына жырларын жырлайсың, сабый булып тый концертларыңда кортлар гына йөрүде. Менің үшін бу гомумән мин бик яратам. Олы яшьтәге апалар минем концертта булса, демәк мин дөрес юлда барам. Яшь кенә булуыма карамастан, олы апаларны, олы әбиләрне, бабайларны үземнең концертка ничектер китерә алам икән, демәк мин моның белән бик канәгатьмен. Яшьләргә, мин гомумән яшьләргә тырышмыйм. Чөнки яшьләр алар үсәләр, үскәч барыбер теге жан тартмаса да кан тарта диләр бит. Барыбер үзебезнең милли культураны тыңлый башлыйлар, алар җырларыбызны, халык җырларыбызны тыңлый башлыйлар. Как ни крути. Гафу сорамады. Шулай ничек бар, шулай калдырдык та куйдык. Мин сезгә интервью биргән карадым. Гөлназ миннән гафу үтенергә тиеш дип. С какой стати мен алардан гафу үтенергә тиеш? Дөресен әйткәнгә мин нәрсә аңламадым. Мин алардан гафу сорарга җыенмыйм. Дөресен әйткән. Көтмим бер нәрсәдән. Мин теге уже ул тема минем өчен уже теге не актуальна дип әйтәсем килә. Булган, аның гафу миңа бер җирмәдә кирәкми. Аңлашылды. Гөлназ, менә артистлар арасында татар эстрадасында конкуренция бармы? Көндәшлек сизеләме? Бардыр дип уйлыйм, чөнки артистлар бик күп. Именно Татарстанда, фақат Татарстанда конкуренция бар дип уйлыйм, чөнки монда сезнең җырчыларыгыз бик күп. Шуңа күрә мин монда бик килмим дә, монда күчелмим дә, һәм дә күченергә уйлар бар иде. Әмма дә ләкин мин кунак буларак кына йөрим әле. Кунак барыбер кадерлерәк була бит ул. Айдар абыйның тактикасы Галимовның миңа бик ошый. Ул кунак буларак кына бара да, һәм дә ике республиканы бергә гына кушып шулай яшим. Мин дә шулай буласым килә. Башкортстанда анда, как бы это сейчас пафосно не звучало, мин үземдә конкуренция күрмим. Чөнки Башкортстанда кызлар арасында монда бөтен берсе дә юк. Шуңа мин Башкортстанда төпләнеп, Башкортстанда иҗат итәм әлегә. Менә алар өчен нәрсә дә күрәсең конкуренцияны, һәм менә үзенең йөзеңгә барып бәреп әйткән артистлар бармы? Теге исемнәрен әйтмичә генә, берәр нинди, мәсәлән, действиелар, мәсәлән, аларның көнләшүен белдертә торган берәр нинди сүзләр анда. Мин әйтмәсем, хәзер андый нәрсә юктыр инде. Миндә андый нәрсә булмады. Шәхсән миңа килгәндә андый нәрсә булмады, Аллага шөкер. Бәлки булыр әле миңа бит әле башладым гына дисәң дә ялгыш булмас. Поклонникларым бик күп, менә араларында акылсыз адымнар эшләүчеләр булдымы, очрадымы? Юк. Барсы да нормально. Шешкәләр җибәреп торалар, подароклар җибәреп торалар. Ниндидер бик кыйбатлы әйберләр дә бирәләр. Әмма дә ләкин бер сәгать миңа биргәннәр иде, нык кыйбат. Анда эчендә бриллиантиклар бар иде. Мин ул сәгатьне теге шын әйтәм, шын әйтәм, алмадым. Чөнки хәзер ул егет миңа ошамый, гомумән минем вкуста түгел. Хәзер мин әйтәм, мин моны алсам, димәк бу уже ошата дигән сүз. Алмасам барыбер теге. Шуңа мин әйтәм, рәхмәт бик зур, но мен моны алмыйм. Шуңа менә шулай. Аңлашылды. Менә татар эстрадасында очрашып йөргән яшьләр бар, шулай бит. Бу күренешкә ничек карыйсың һәм менә җырчы егетләр арасында сиңа бәйләнүчеләр булдымы? Исемнәрен әйтмәскә дә мөмкин. Ой, бик күп булды. Шуннан теге әйтәм бит, мине шундыйрак дип уйлыйлар да, бәйләнә башлыйлар. Аннан берне тешләрне күрсәтәм дә, аннан инде хәзер инде уже андый нәрсә бик юк, чөнки гадәтне белә башладылар, нинди икәнне белә башладылар. Бу сантык алчы тотынып киләр мигән инде. Җырчылар арасында бик күп булды. Яшь егетләр. Менә теге очрашып йөрергә, мәсәлән, сиңа язып, сиңа шалтыратып йөрүчеләр булдымы? Теге җырчылар арасында булды. Бик күп булды. Бер 3-4 точно булды. Димәк, син ничек кабул итмәдең аларны? Беләсезме, бер опыт булды бит минем. Почти 2 опыт булды җырчылар белән йөрергә. Мин гомумән үземнең булачак иремне җырчы итеп күрәсем килми. Чөнки җырчы егетләр алар бик капризнилар. Аларны карап кына йөртергә кирәк. Аларның ыңгайына гына йөрергә кирәк. Мин шундый бала, теге мин бәләкәйдән иркәләп үстерделәр, теге күкәй эчендәге сары кебек итеп кенә үстерделәр.
мен калган тормушумду да ушулай өткөрөсүм келе, алай берсе, жакшы гына өзүнүң, балки өзүнүң бир эши болор, но артист болмасын. Мени чтоб мени генә ушулай иттирип беретсен. Чөнки мен моңа бик лайыкмын дип уйлыйм. Не өчен дегенде, ансын әйтмим. Хәзер син Җәннәт псевдонимы белән Мәскәүне ялларга әзерләнәсең. Уңышлы хезмәттәшлек өчен сине продюсерың бай дәрәҗәдә ир-атлар белән таныштыра дип әйткән. Араларында менә бәйләнүчеләр булдымы? Бәйләнүчеләр булмады, әмма дә ләкин мен андый нәрсәне гел сизәм. Сергейгә әйттем, мондый кешеләр белән ник мине таныштырасың? Чөнки сез таныш булсагыз, миңа шул җитә, ә миңа алар белән теге айрым мөнәсәбәтләр кирәк юк дигән идем. Соңнадым ди. Безнең теге андай, ул продюсер минем усал, конечно, бик тә усал. Теге ярты теге күзеннән үк мен карашыннан уже аңлыйм нәрсәне юк икән, әмма дә ләкин менә шундый якларга килгәндә, ул мине тулысынча аңлый һәм дә инде гел минем яклым әйтәм. Мен теге провинциядан диләр бит инде. Әзрәк теге туры сүзлерәкмен. Килдем дә әйтәм, я с ними спать не буду. Сразу көләләр инде тегендә. Миннән дөгмән анда Мәскәүдә ничек дип әйтәм, издеваться итмиләр инде алар. Просто көләләр, чөнки мен килеп керәм дә теге удивляться итәм, әйтәм, не булай бу. О, теге студияга керәм дә, мен анда студияга гомумән күргәнем юк бит инде. Йөрим монда, вот матурмын да итеп әзрәк көлеп куялар инде. Шуннан бер кыз белән сөйләшәм, тоже җырчы кызыкай инде ул. Не дим, әйтәм, менә шулай, зачем дип сорадым да, вопрос был поставлен по-другому, ты должна была задать вопрос почему, а не зачем ди. Шуннан әйтәм, исемең ничек әле синең дим, Алия дидем инде, Айгүл дидем инде, шул татар кызы инде, әйтәм, татарча сөйләшергә әле синең белән. Мен татарча аңламыйм ди, русча әйтә инде. Әйтәм, тогда килештереп утырма. Әйтәм, үзеңнең татар телеңне башта өйрән, тулысынча. Аннан инде кешеләргә әйтеп йөрисең, әйтәм, русча белмисең дип. Да, белмим русча, бәлки мен русча гел акцент белән сөйләшәмдер. В этом вся моя прелесть. Если мен бөтенесе белән теге бөтенесе кебек җырласам, акцент булмаса, димәк мен бернинди аеруча нем булмый. Ә монда мен барыбер мусульман культурасын представляйтам. Анда инде татармын икән. Нишләп мин теге үз телемнән оялырга тиешмен, акценттан оялырга тиешмен. Да, акцент бар, да, русча бәлки мин әйбәт сөйләшә дә белмимдер, но мин монда бернинди теге оялырлык нәрсә күрмим. Һәм шулай дип әйтеп, аңлатып, мен аны әзрәк авызын яптым. Менә барыбер акцент өстендә нәрсәдә булса эшлисең дип хәзер. Юк, эшләмим. Мине ул продюсер фақат акцент өчен генә алды. Акцент ошый, кыяфәте ошый, җырлау ошый. Акцент булмаса уже не то. Аңлашылды. Менә продюсерың сине Шәрәп кызы образында күрергә теләвен белдерде бит инде. Шул сәбәпле син чәчеңне яңадан кара төскә буядың. Тагын менә йөз кыяфәтенне үзгәртер өчен шулай ук нәрсәләрдер эшләргә кушкан булсыңга. Кушты. Ул контрактта безнең язылган иде. Скулы эшләтергә, әзрәк ирен эшләтергә, күкрәкләрне эшләтергә. Әмма дә ләкин мен мондай нәрсәгә минем әтиләрем бик против ул, ничек шулай була инде, син әле кияүгә дә чыкмасың, сиңа бала табасы бар, нәрсә дигән сүзде ул дип. Шуңа мин теге ул пунктикны алып ыргытырга куштым да инде, әйтәм, бәлки шуны алырсыз дип. Ул тоже ыңгай карады. Ярар, юктык юк дип, шуңа без аң белән общий бер мнениегә килдек инде. Бернинди ясату булмый, ирендә булмый. Бәлки ирен булыр, ирендә мин теге дөресен әйткәндә үзем эшләдем килә, әз генә. Скулылар онда, күкрәктер онда, бака, стоптали бул, онда нәрсә кәй юк. Нинди бар шулай булсын. Иренне эшләтергә үзең өчен эшләтәсең килә. Ну, эшләтеп карыйсы килә, тоже точно түгел. Куркыта. Планлаштырасың эшләтсәң. Белмим, менә мин беләсеңме, планлаштырып барам да килеп чыкмый. Ә инде теге планлашны әйтәм, ятам. Әйдә барып килим әле, менә шулай әйтергә дә мөмкин. Ну, менә бу концертлардан соң бәлки эшләтермен. Ярый, аңлашылды. Тагын менә иҗатка килсәк, хәзер нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Русча җырлар өстендә эшлим. 24 апрельдә бит минем концертым була Уфада. Шуңа әзерлекләр бара. Мин сез генә миңа видеолар төшереп җибәрәләр, инде биючеләр. Мин алар артыннан кабатлап шулай гына өйрәнәм. 2 июньдә минем Казанда концертым була бит инде. Анда безнең бик үзенчәлекле концерт булырга тора. 2 әтием, әнием була. 2 әтием бәлки концертны алып та барырлар. Шундай үзенчәлекле бер концерт булырга ошый инде, Алла бирсә. Шуның өстендә эшлибез. Әтиләрең
Ты ванна найти не самый кызык. Китали, блин, он меня убьет. Нет уж, просто мен анда кылмадым, чөнки әтиәнләремә киттем, ана ваннасының ишеге юк, һәм анда егетләр күбие дип. Ишеге бар ич аның. Аның ябылмый гына. Ябылмый дип әйт, ябылмый, уңайсыздандым, әтәк анда каласы идем дип. Ага. Ты че гонишь, что ли? Давай менә шу самый укыла торган җире була, мин сиңа отвечаю. Потом меня вообще прошмандал. Ничего не скажет. Анда каласы идем гастрольләрдән соң ишеге ябылмый, анда бит студия егетләр эшли. Шуңа күрә кала алмадым әтиләргә. Ну, давай я по-другому скажу. Ну, шундый не идейтем, да. Давайте еще. Радик та бәлки калыр идем дә, мәдәлекен анда бик күп егетләр бит инде. Теге ул егетләр анда студияда эшлиләр, кем генә килмей, нинди генә егетләр йөрми һәм дә инде анда кыз кешенең юнасы килә бит инде теге гастрольләрдән соң анда ваннаның ишеге дә ачылмый, ябылмый. Шуңа әтиләремә барырга булдым. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.